Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына Яңа Кулатка авылында гомер кичерүче якташыбыз Джабиев Камран Илшат улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен билгеләп үтә. Шул форсаттан аны чын күңелдән әнисе Миннегөл Сибгатовна, хатыны Илнара, балалары Медина һәм Алим, апасы Эльвира, балалары Малика һәм Малик, кайнатасы Равил Бариевич, кайнанасы Лилия Раисовна, Астрин шәһәреннән абысы Фахрат, апасы Фәридә Кытлылар, әбисе Тәскирә Юсуповна, якыннары Гөлнара һәм Шафик гаиләләре белән бик теләп әлеге кытлауларга кушылалар. Безнең иң якын кешебез, кадерле улым, сөекле ирем, яраткан әтиебез, энебез һәм киявебез Яңа Кулатка авылында туып үсә. Уңышлы гына мәктәпне тәмамлый. Аннары Әстерханга китеп, Идел дәүләт су транспорты академиясенә укырга керә. Үз белгечлеге буенча йөзүгә судночы булып эшкә урнаша. 1 елдан соң янәдән Кулаткага әйләнеп кайта. Шул вакыт без яраткан ирем белән таныштык. Тырыш, булдыклы, эш сөючән ирем тик тора белми. Ул үз эшен ачып эшмәкәр булды. Яратып кавышып, егет, кыз булып озак йөрмәдек. Якынымның җитдилеге аркасында тиз арада гаилә кырдык һәм бәхет илендә яши башладык. Мәхәббәттә 2 сөекле балаларыбыз дөньяга килде. Бүгенге көндә Камраныбыз олы гаиләбезнең башлыгы дисәк ялгыш булмас. Мин бик бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям. Чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, балалар беренче урында тора. Камран әнисенә, апасына һәм бар туганнарына карата да бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә, ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда үтсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерли белүче якыннарың булсын. 2 балаңның да игелеген күрергә язсын. Алар бит сине шул кадәр яраталар. Эштән кайтуыңа яныңа чабалар. Озаграк юк булсаң да юксыналар. Алар да бүген бар теләкләргә кушылып, үз мәхәббәтләре белән сине җылытырга булалар. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син. Бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер. Сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә, яратам диеп йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең. Зибәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Син булганда бер кем кирәк түгел. Алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән бәхет итеп, яратканы диеп минем өлешкә. Гомер буе яратырмын сине. Синдер парым, минем канатым. Ышан, минем сүзләремә җаным. Алиһәдәй күреп сине яраттым. Камран, шушы ярату тулы хатны махсус хатыныгыз сайлаган матур җырда дәвам итәр. Рәхәтләнеп тыңлагыз.